Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ. Бу мәчетнең тарихы бик тирән. Әмирхан Еникинең Мәчет елый дигән әсәре бар. Бу әсәр нәкъ шушы мәчет турында иде. Чөнки совет чорында бу мәчет ябылгач, халыкта да сүз таралган, ахшам вакытында сабый баланың елавын ишетәләр иде кешеләр монда. Шул нисбәттән бу әсәр дә чыга, нәкъ бу мәчет турында. Кызганычка каршы инде бу мәчет ябылды, аның манарасы киселде, төрле-төрле оешмалар урнаштырылды. Ләкин, ниһаять, Аллага шөкер, бүген ул ачыла һәм киләчәктә дә, иншалла, бу мәчет тулы булсын. Сәлам алейкум, исәнмесез. Аксакалларга кайнар сәлам, исәнмесез. ويهديك صراطا مستقيما ويهديك صراطا مستقيما. Бу безнең тарихи бина. Тарихи бина булгачтан, тарихи бинаның җирендә, җирлегендә җаңа өстәмә биналар төзү бик авыр, мөмкин түгел. Инде безнең татар халкында, беләсез, теге нидә, тәһарәт алып мәчеткә кергән тәһарәт булырга тиеш, мәчеткә кергәндә үк, шуңа күрә тышка чыгу дигән сүз һәрвакыт тышта була. Шуңа күрә безнең тышка чыгу урыннары, тәһарәтханәләр, ашханәләр барысы да тышкы урамда. Аллаһу акбар. Ла